Сәлем, минем исемем Гөлбикә. Ә синең исемең ничек? Минем күзләрем көрән, битләрем алсу, кулларым чиста. Әйдә бармак уены уйныйбыз. Бу бармак безнең бабай, бу бармак безнең әби. Әби бабай нишли? Күзлек кия, гәҗит укый. Бу бармак безнең әти. Әти эшкә йөри. Бу бармак безнең әни. Әни чәчен тарый, матурлый. Бабай, әби, әти, әни өй төзи. Өй эчендә кечкенә бәби яши. Мин матур күлмәк кидем. Ә син нәрсә кидең? Минем күлмәгем бала итәкле, алъяпкычым шигүле. Аягымда читекләр, тыпыр-тыпыр бийләр. Бас, әйдә, әммә Гөлсем, идәннәре бөгелсен, басуыңда зур бәхетнең чаткыллары күренсен. Минем дустым бар, аның исеме Гомәр. Ә синең дустың кем? Егылсаң торып була, торсаң йөгереп була. Йөгерсәң җитеп була, дусларың гына булсын. Сөйләшеп, уйнап була, күп нәрсә белеп була. Шаярып, көлеп була, дусларың гына булсын. Башымдагы яулыгым ап-пак, ул пак. Аш-су табынга хөрмәт. Чәк-чәк чәй өчен, кыстыбый аш өчен, Гүбәдия кунак өчен, әвәлеш гаилә өчен. Ә син нинди ризыкларны беләсең? Әдәп төбе матур гадәт, зыялы булу теләк. Мин синең белән танышуыма шат. Бәхетле бул, сау бул. Минем исемем Гомәр. Ә синең исемең ничек? Мин батыр, булган, уган, барысын да булдырам. Әтимә булышам. Ә син нинди? Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз. Ә синең нинди һөнәрләрең бар? Синең һөнәрләрең күп икән. Яхшы дус зирәк була. Җырлый да бии беләм, гармунда да сыздырам, курайда да булдырам, сыбызгы да сызгыртам, кыңгырау да чыңлатам. Син тыңлап, танып кара, кайсы гармун, кайсы курай моңа була. Dostum var, onun ismi Gülbikə. Ə sinin dostun kim? Dostum, şad күңелле bul, insaflı bul, insaflının dili saf. Әйткән сүзләреңнән башкалар елмайсын. Uyandыңма елмай, көнне башла шулай. Елмай үз-үзеңә, әйтәсе сүзеңә. Тәрәзәдән кергән, өйне нурга тергән. Хашак изге көнгә